Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бұрханова. Бүгінгі шығарылышының мөһим темалары турында қысқаша. С 5 лет я хотела быть врачом, хотела помогать людям. Зейде медицина хезмәткәрләрен хөрмәтләделәр. Здорово, братан. Приветствую, приветствую. Батырлык ордены алган егет туган ягына кайтты. 2 магазин менә тутырган. Игорь Савгильдин хуҗалыгында 40 баш умарта бар. Зейде медицина хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Тантаналы чара энергетик мәдәният сараенда узды. Район үзәк дәваханәсендә бүген 70-тән артык табиб, 500-гә якын урта һәм кече медицина хезмәткәре сәламәтлек сагында тора. Бүгенне рәхмәт сүзләре, изге теләкләр аларга юлланды. Тамаша залында гомерләрен кеше сәламәтлеге сагында торуга багышлаган йөзләрчә табиб, шәфкать туташлары, ветеран хезмәткәрләр, ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләре утыра. Бәйрәм кунаклары арасында еллар дәвамында тәҗрибә туплаганнары да, әле бу системада яңа гына эшли башлаучылары да бар. Тәбрикләү сүзләре исә барысы өчен дә яңгырый. Поэтому День медицинского работника – это поистине всенародный праздник, как дань уважения и глубокой благодарности людям в белых халатах за спасение жизни, за обретенную надежду. Сәхнәгә бер артлы медицина хезмәткәрләре бүләкләнүгә чакырыла. 50-гә якын хезмәт алдынгыларына мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Хөрмәтләнүчеләр арасында 200 елдан артык табиб-гинеколог булып эшләүче Ирина Исаева да бар. Моя судьба, моя жизнь тесно связана с этой больницей. Я, можно сказать, родилась и выросла здесь. Я уже, можно сказать, с 5 лет я хотела быть врачом, хотела помогать людям. А почему я пошла в акушерство? Ну, потому что здесь зарождается жизнь. Күп еллык хезмәте өчен табиб-педиатр Галина Абрамова, Бухарай фельдшер-акушерлык пункты мөдире Зинаида Чернова сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Тантана район үзешчәннәренең матур чыгышлары белән үрелеп барды. Адилия Бұрханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Махсус хәрби операциядә катнашкан Зей егете Георгий Борисов туган ягына кайтты. Батыр егетне каршы алуда безнең төшерү төркемендә булды. Күптән көтелгән һәм кадерле мизгелләр махсус хәрби операциядә катнашкан Зей егете Георгий Борисов яраланып туган ягына кайтты. Балаларым, якыннарым янында булуыма шиксез шатмын ди ул. Первое, увидеть семью, детей, в самую первую очередь. Очень по всем соскучился. Это самое главное. И дальше уже детьми заниматься и дальше работать по профессии, на кого отучился. Мы вместе с мужем 10 лет, у нас 2 сыновей. В тот день, когда его мобилизовали, мы просто были в шоке. Он настоящий пример для всего подрастающего поколения. Наконец-таки позади бессонные ночи, тревоги. Госпитальдә чагында Россия оборона министры аңа батырлык ордены тапшырган иде. Татарстан. Татарстан. А где там родился? Заинск. Честно, сам был удивлен. Я слышал, что нашу 7-ю роту, то, что мы были на передке, представили всю роту к награде. А вот то, что столь такую высокую награду я сам не ожидал, честно. Георгий Борисов мобилизация буенча махсус хәрби операциягә алына. Бу өлкәдә тәҗрибәсе бар. Армия сафларында хезмәт итү дәверендә контракт төзи, кайнар ноктада булырга туры килә. Хәзер исә район хәрби комиссариатында хезмәт юлын дәвам итәчәк. Менә шундый үзенең батыр уллары белән горурлана Зәйбез. Нәселдән нәселгә килгән эш аеручы да үзенчәлекле була. Һөнәрнең серләрен буыннан буынга күчерү яхшы нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Канаш авылында яшәүче Игорь Савгильдин үзләренең нәселендә 3нче буын умартачы. Умартачылык кәсебеннән кала бу гаиләдә күпләп үгезләр дә үрчетәләр. Тырыш һәм эш сөючән якташларыбыз белән без дә аралашып кайттык. Менә бу уже монда 2 магазин, менә тутырган бал. Игорь Савгильдин тормыш иптәше Вера ханым белән умарталары арасында кайнаша, уңышны барлыйлар. Тиздән умартачылар өчен кызу урак өсте бала йөртү башлана.
Ике көндә бер магазинны тутырып баралар. Менә медосбор бара. Савгильдиннар үзләре Канаш авылында яши, авылдан ерак түгел урман эчендә 40 баш умарта тоталар. Гаилә башлыгы Игорь Николаевичның умартачылык белән мавыгуы кечкенәдән килә. Әтисе дә, бабасы да тәҗрибәле умартачылар була. Бабасы ясаган умарталары хәзер дә уңыш туплауда хезмәт итә. Кортлар өчен һава торышы уңай булды быел. Табыш яхшы булырга охшаган ди умартачы. Бер умартадан 30-40 кило җыйга инде. Быел менә күп әйбәт була. Уже хәзер инде бер тапкыр весенний бал алдык инде, ниттек качат иттек. Хәзер тагы менә братнадан тагы медак не була инде. Умарталардан бушаган арада Савгильдиннар үгезләре үрчетә. Канаштан ерак түгел үз фермалары бар. Крестьян фермер хуҗалык булдырып, халыкны ит белән тәэмин итәләр. Бу өлкәдә Савгильдиннарның тәҗрибәләре зур. Моңа кадәр үсемлекчелек белән дә шөгыльләнеп карыйлар. Алдан растениеводство белән инде ферма сатып алдык. Расформировать иткәч колхозларны. Андан дуңгызлар алдан, андан үгездә, дуңгызда бар бергә, андан үгезгә генә калды, үгезләргә генә калды инде. Бүгенге көндә үзләренең техникалары белән кыш өчен малларга ризык әзерләү белән мәшгульләр. Тырышлыклары бушка китми, үзләренең сатып алучылары да бар. Көзен авыл хуҗалыгы ярминкәләре дә Савгильдиннар продукциясеннән башка узмый. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зейнең мизгел фольклор ансамбле кичә Пятница телеканалына төште. Алар танылган ашу ustaсы Константин Ивлевның адский шеф тапшыруы съемкаларында катнаштылар. Төшерү урыны итеп Казан Сабан туе уза торган мәйдан төгәлрәк Зей районы ишегалды сайланган. Узган атнада Зейдә бер янгын очрагы булды. 88-нче янгын сүндерү хезмәте Иске Зей бистәсендә ут чыгу турында хәбәр ала. 2 июль иртәнге 4 сәгать 22 минутта янгын сүндерү бүлегенә Иске Зейнең Горький урамында ут чыгу турында хәбәр алына. Биредә бер хуҗалыкта 9 квадрат метрлы сарай тулысынча янып бетә. Янгын сүндерүчеләр билгеләүенчә, ут кыска ялганыш нәтиҗәсендә килеп чыккан. Ниһаять күптән көтелгән җылы һава торышы урнашты, аның белән бергә коену сезоны да башланды. Зейдә су коену өчен бер генә махсус урын булдырылган, ул Иске Зейнең яр буе пляжы. Эссе көннәрнең берсендә безнең төшерү төркеме дә су керүчеләр янында булып кайтты. Көннәр бераз җылыну белән зәйлеләр су буена ашыга. Иртәнге сәгать 10 булуга карамастан су керүчеләр юк түгел. Эссе көннәрдә гадәттә Иске Зей яр буендагы пляждан халык өзелми. Тик аның бер өлеше генә рөхсәт ителгән су коену урыны булып санала. Евгений Хохлушин су керергә улы белән килгән. Можно отдохнуть, с семьей прийти, искупаться, посидеть, выходные провести. Все отлично. Коткару хезмәтләре өчен дә хәзер кызу эш сәгатьләре башлана. Тик без биредә булырга тиешле коткаручыларны гына күрмәдек. Биредә медицина пункты, гадәттән тыш хәлләр өчен махсус җайланмалары да бар. Суның температурасы 12 градус җылыны күрсәтә. Коену өчен бу күрсәткеч югарырак булырга тиеш. Су керүе рәхәт, тик кайберәүләр куркынычсызлык кагыйдәләрен бозып, үзләренең тормышын куркыныч астына куялар. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Бүгенге чыгарылыш шуның белән тамам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.